Bir хәл сериалының актеры Фәрхат Мөхәммәтҗанов студиябыз кунагы. Аның белән әңгәмә алдыннан сериалның төп вакыйгалары катнаш никахлы гаиләдә барганын искә төшерик. Фәрхат анда полиция хезмәткәре һәм кияү ролендә. Сериал Татнефть җәмгыятенең финанс ярдәме һәм Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе булышлыгы белән төшерелде. Бу реклама түгел, әшин барлык һәм рәхмәтебезне белдерәбез. Кунагыбыз белән әңгәмәгә күчәбез. Фәрхат, сәлам, хуш килдең. Исәнмесез, исәнмесез. Беренче сезон Кәрим Тинчурин исемендәге драма һәм комедия театрында һәм беренче сериалың дип беләбез, дөресме? Дөрес. Сериал сиңа берничә ярдәм иттеме менә Тинчурин театрына эләгергә? Бәлки булышкандыр да, ләкин ничектер шулай тойпалып йөрдем сериалдан соң да. Ничектер шулай чакырып алдылар. Белмим, нәрсәгә чакырганнардыр. Сериалны караганнар миңа калса. Бәлки. Димәк, син укуны төгәлләгәч, әле актер булып эшләргә хыялланмадың булып чыга. Юк, ялландым инде, әлбәттә, ләкин теге конкретно менә Тинчуринга барам дип андый уй юк иде. Теге куя алалар, шунда алалар. Әйе. Монда алдылар. Әйе, ләкин бары шатлыклы хәбәр булды. Сериалда төшү шатлыклы хәбәр идеме? Бик шатлыклы хәбәр. Чөнки актер өчен инде андый любой фильм булсын ди, сериал булсын ди, һәр вакыт шатлыклы хәбәр. Ничегрәк узды съемкалар, менә образыңа ошадымы, кияү роле, полиция хезмәткәре булу? Бик кызык эшләдек, бер гаилә булып беттек, ул бер коттедж эчендә кайнаштык. Мин әле участковыйда, менә шул кияү роледә, ассистент роледә булдым мин анда, ассистент режиссера. Шуңа мин полный 4-нче сериядан алып, ахырына кадәр бөтен процессны карап күреп бардым. Ну, бик кызык. Башта бик авыррак булды, әлбәттә. Авыррак, чөнки ничектер аңлыйсың кебек. Ярый, режиссерның эшләре әйтте, эшли башлыйсың. Килеп чыкмый. Ужас. Менә сүз юк. Аннан әйдә, күрсәтәм ди. Менә кадрдан күрсәтә. Юк. Шулай уйнамыйм мин әйтәм. Син үз эшләреңә димәк карап бармадың. Сериалны карыйсыңмы? Мин үземә карарга бик яратмыйм. Мин барыбер Исенә төшерик әле карасын өчен дә. Әйтә бергәләшеп карыйк хәрәкәт. Фәрхатанар дәвам итәбез. Мансур әфәнде. Анастасия ханым. Мин сезнең кызыгызның Эльвираның қолын сорарга дип килдем. Пришел просить руки вашей дочери. Сейчас. Вот. Чего? Нәрсә чего? Насякланып утырасың. Как будто ничего не знала. Не надо. Менә кыз сорауның бик яхшы репетициясе булган инде бу Фәрхат. Сериалдагы Эльвира белән тормышта мөнәсәбәтләр дәвам иттеме? Юкмы? Юк. Чөнки гадәттә иҗат кешеләрендә шулай була. Алар бергә эшлиләр, аннары кавышалар, парлашалар. Анасы та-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 та. Юк, без менә Эльвина белән беренче курстан бирле шулай бергә эшләп, курсташлар буларак та бергә укыдык. Бергә отрывоклар эшли башладык. Һәм менә беренче курстан алып, минем ничектер незаменимый партнер булып калды ул. Мин аның партнер, ул минем ничектер җайлы эшләргә. Һәм аны күреп алып шулай безне алалармы һаман белмим. Кызык моментлар булдымы сериал төшергәндә? Бик күп кызык моментлар булды. Мәсәлән, Фирапа белән һәр вакыт кызык моментлар булды. Ул күлдергә ярата. Аның багажында мәзәкләр бик күп. Ул мәзәкләрдән дә түгел, үзе дә мәзәк. Менә сәхнә бара, индерме бит инде. Ассистент булганда әле. Мин сүзне әйтеп барам. Сөз сәхнә бара, менә шулай сүзләрен әйтә дә ул. Фәрхат, текст.
қатып қала. Шулық образда, шулық мимикасы білен. Фәрхат, текст. Бірінден айтам, яра, айтам. Сен хатта тауып үлгересің. Айтып шығамда, шуннан дальше башлай. Айтам, шын профессионал ені. Стоп кадр инде. Образдан çıkmışağına tekstini işledi. Дағында. Менә синең өчен нәрсә булса да ачыш булды, мәсәлән, кино төшергәндә. Алла, мин моны белмәгән идем дигән менә шундай әйберләр. Мен Зөлфия апаның шул хәтле органичный икәнен белмәгән идемдер. Ул шын менә рус актрисалары кебек уйный. Һәм кайчак аңлап бетмидек. Бүтеге бу кадрдан тыш сөйлиме, яки бу кадрда эшлиме? Чөнки кайчак сүзен онытып киткән вакытлар булды. Ул аны үзе уйлап чыгарган икән. Теге режиссер аны дөрес уйламыйч туктаткан кадрны. Сез нәрсәгә туктатасыз? Мен бит аны үзем образ буларак уйлап чыгардым ди. Ярар, хәзер аңладым. Хәзер инде бер театрда да эшләячәксез. Башлаганнар инде. Син менә иртәнге 8 тулып 15 минутта Мин сезне карыйм сәгать 9-да, 14:45-тә, син нишәдә? 14:45-тә эштелә 15 минут була, 14:45. 6-нчы яртыда һәм кичке 10-да карап, син менә бер хәл сериалы турында нәрсә әйтә аласың? Миңа бик ошый, мин бары тик яхшы кайтавазлар гына җиткерә алам, син инде кайтавазлар ишеткәнең бар. Тамашачылар ничектер карый кебек, ушата да кебек. Ошак язалар, ничегәндә Эльвира белән бергәмсең инде, әйтегез. Шуңа сорыйбыз бит. Һаван ахырын сорыйлар. Тәкъдим ясагач без дә белербез, Алла бирсә. Амин. Фәрхат кайтавазлар бары тик яхшы гына булсын. Инде яңа эшеңдә сиңа уңышлар теләп калабыз. Сиңа әле кинода гына түгел, сәхнәдә дә күрергә насыйп булсын. Рәхмәт бик зур. Укыганда нинди биюләр биргә яратады? Чөнки анда инде сәхнә теле, вокал, бию буенча дәресләр һәр вакыт кирип торды. Миңа бальная классика бик ошый. Ярар. Без сине бүген менә шул бальная классикага якын булган мәхәббәт бию бачаты белән сыйларбыз. Тамашачыларыбызга да хуш килер дип уйлыйбыз. Сиңа уңышлар, сау бул. Рәхмәт, сау булыгыз. Кинодан биюләргә күчик. Бүген бачаты бию белән якынрак танышырбыз. Ул Доминикана, республикасында танылу алган музыкаль стиль һәм бию тиз хәрәкәтчән, хисле бию 20-нчы гасырда барлыкка килсә дә менә хәзер популяр булып китте. Кунакларыбыз ике техник югары белеме булган биюче бачата буенча бик күп Россия турнирлары призеры Евгений Крылов һәм аның партнеры Регина Муртазина.